Чираттагы кытлау сәләмебез Пенза өлкәсе Кузнецк районы Кеше Труев авылына оша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Махмутова Гөлнара Шәүкәт кызы каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан әтисе Шәүкәт, әнисе Дания, энесе Марат, яраткан тормыш иптәше Рамил, кызы Карина кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 36 ел элек Николаевка районы Әхмәтле авылында Ашыровлар гаиләсендә беренче бик көтеп алынган бала булып дөньяга безнең якын кешебез килде. Кечкенәдән ук ул бик тырыш бала булып үсте. Якты күңелле, бар кешегә дә ачык йөзле булган балабыз үсеп җитте дә үз гаиләсен курды. Күңеле матур булгангадыр ул кечкенәдән ук бик гөлләр ярата. Өендә дә, бакчасында да чәчкәләр, гөлләр үстерә. Кызыбыз тугач без нык шатландык. Ана өчен кыз бала бик олы күкләр бүләге. Балабыз бүген дә кадеребезне белеп, ата-ана хакын хаклап гомер кичерә. Моның өчен аңа мең рәхмәт әйтәбез. Кемгә туган, кемгә сердәш, минем өчен син кызым, һавадагы йолдызлардан иң якты йолдызым. Апамны мин дә бик яратам, дип дәвам итә хатны Марат. Ул һәр вакыт миңа ярдәм итә. Апам искиткеч тырыш, булдыклы, кулыннан килмәгән эше дә юк дияргә кирәк. Аш суга да ул бик уңган. Апам пешергән тәмле ашларны, камыр ризыкларын, аеруча кыймакларын яратып ашыйбыз. Шундый апам булу белән мин чын күңелдән горурланам. Гомер юлың бар канатлы үтсен, өстәлеңдә сыйлар мул булсын. Тормыштагы кылган игелегең үзеңә зур бәхет булып кайтсын. Миннән теләк һәр чак якты сиңа. Шатлык кына апа, гөл изге, туганнарың белән гөр килешеп, сау-сәламәт яшә гомерне. Минем яраткан тормыш иптәшем, мин сине бик яратам. Худайга мең рәхмәт укыйм сине миңа биргәне өчен. Тормыш киңлекләрен иңләгәндә пар канатым булып, борчу мәшәкатьләремне, шатлыкларымны бүлешеп яшәүче, минем өчен назлы хатын, балабыз өчен кайгыртучан әни булган кадерлебезне бәйрәме белән котлыйбыз. Тигез тормышта, игелекле гомер кичереп, бер-беребезгә терәк булып, гаиләбезнең учагын сөндермичә, гомер көзләрен дә, кышларын да бергә каршылыйк. Әнием минем өчен дә иң изге кеше, һәм аңа карата миннән булган мәхәббәт билгеле шиксез-иксез. Бер генә теләгем, әниемнең гомере иң озыны булсын. Кадерле хатыным, яратамын сине җаныкаем, син һәр вакыт минем йөрәктә. Иртән искән таң җилләре белән уянамын синең кочакта. Нинди бәхет, синең белән бергә иртәләрен чәйләр эчәргә, күзләреңә карап, яратам дип, матурым дип сиңа дәшәргә. Синең җылы кочагыңда иркәм мин янырга әзер һәр вакыт. Йомшак кулларыңнан, сүзләреңнән йөрәгемә дару һәр вакыт. Югаласым килә синең белән, ерак утрауларга, диңгезгә, күңелемдә булган хисләремне тапшырасым килә үзеңә. Худайыма рәхмәтлемен җаным, сине миңа насыйп иткәнгә. Айырмасын гына безне тормыш, йөрәгебез бергә типкәндә. Кадерле Гөлнара Шәүкәтовна, бар изге теләкләрдә чынга ашсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Худайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син минем барлыгымны белгәнсең син, бәхетемә җиргә килгәнсең син, таңнарымны каршы алучы кояшым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Мин синең өчен генә туганмын. Мин очрашуыма ышанганмын мин. Сине һәр чак көтеп
кошканыбыз